Сүй гомерне, сүй халыкны, сүй халкыңның дөньясын. Авыл башы манара, акыл башы замана ди халык әйтеме. Айлар, еллар катламында ниндидер матур мизгилле көннәр кала. Хәзер без Түбән Новгород өлкәсе Сафаҗәй авылында. Шундый күркәм мизгелләрне озакка калдыру, аны башкаларга да күрсәтү, гомумән 1-2 көн булса да, шушы җирлектәге халкым белән бергә вакыт агымнарының шаһитлары булу безнең максатыбыз. Сафаҗәй авылы Түбән Новгород өлкәсе Пилнә районында урнашкан. 15нче гасырдан ук башланган тарихында 8 мәчете, мәдрәсәсе, галимнәре, шәйхләре, ишаннары белән дан казанган. Хөсәен Фәйзханов, Салих Сөләйманов, Хәбибулла Ишан Әл-Мөхәммәтовлар кебек шәхесләре булган ягыл. Бүген дә алар хасил иткән иман нуры яши авылда. 5 мәчетләре, халкы ислам диненә тугры булып яши. Узганы бүгенгесе белән горур. Безнең авыл тарихын яза башлаганнар элекке муллаларыбыз моннан хәзерге 80 еллар элек инде. Шул язулар буенча Сафаҗәй дәфтәрләре дип йөртәбез инде без ул язуларны. Безнең авылның тарихы башлана 1451 елдан шушы урыннарга Астрхан ягыннан Ак мәчет тирәсеннән 8 баба килеп урнашкан. Шушы урынга бу урынны бик ямьле ошатып Сафаҗәй дип Саф җәй була инде. 50 елдан соң Касыйм ягыннан килеп урнаша 4 бабабыз. Моннан ерак түгел 1 километрга калдырып урнашалар. Бу ике авыл кешеләре бер-берсен башта белмиләр дә, соңгытын авыллар зурайып тоташалар. Әле безнең шул ике авыл дигәнебез Сафаҗәй авылында үзара аралашып бик матур авылда яшәп яталар. Элек Сафаҗәй авылында итек басучылар, күн тире эшкәртү кебек һөнәрләр киң таралган булса, бүген терлекчелек белән дә шөгыльләнәләр. Төзүчеләр, балта осталары күп. Билгеле татар халкына хас читкә китеп эшләүчеләр дә бар. Тик аларның һәммәсе өчендә авыллары беренче урында. Сафаҗәйдә 1200 хуҗалык булса, шуларның 400 читкә китеп эшләүчеләр нигезе. Алар авылларын ташламыйлар. Бу хакта җентекләп сөйләп, күрсәтеп йөрүчебез Шамил Әнәс улы Нуриманов булды. Сәфәребезне гел Сафаҗәй авылы турындагы җырлар узатып барды. Безнең үзебездә шагыйрьләребез дә, җырчыларыбыз да бар диде Шамил әфәнде. Билгеле, алар белән очрашасы килү читтә калмады. Менә без җыр сөюче Исхаковлар гаиләсендә. Илдар мәктәп бусагасында ук яшь йолдызлар ансамблендә иҗат итә. Бүгенге көндә үзенең 3 альбомы дөнья күргән. Иң беренче язган җырың хәтерлисеңме? Иң беренче язган җырым Сафаҗәй авылына. Сүзләре Күңелем сиңа ашкына мин үстергән чиркан Җиде баба исемле Сафаҗәй авылына. Аудан баксаң су буенда урнашкан безнең авыл. Зур шәһәргә ошатамын, әйтерсең башкала ул. Эй Сафаҗәй, Сафаҗәй, бик тиз үтәсен дә җәй. Тәмле сулы кизләүләрең бар микән синекедә. Мин асыбы город шәһәргә китәргә желанием беркайчан булмады. Авыл битен тиктер. Вот юлда йөргәндә Мәскәүгә мәсәлән барабыз 10 сагать. Бердә бара кәләми. Эшләребезне бетереп кайтарга тынабыз. 7-8 сагать. Нәктер вакытта тизрәк булса авылга киткәндә. Вот тарта. Авыл беләгән беренче желание китер. Авылны ни өчен яратасың? Син туган җиреңдә кемдер, якка читкә китеп, шәһәрләргә киткән. Син бер кем түгел анда. Түбән Новгород өлкәсендә без беренче тапкыр гына түгел. Бу якларда үзләренә генә хас йорт җирләре җәлеп итә. Аларның һәммәсе үзгә. Бер-берсенә охшаш йортлар сирәк. Бигрәк тә бизәлешләренә килгәндә. Бер генә нәрсә берләштерә өйләрне, ул да булса түбәләрендәге корылма. Авыл кешеләре әйтүенә караганда, бу бизәлеш кенә түгел, йортта була торган, ырымда гына сакланучы йорт хуҗасының тәрәзәсе икән. Гаҗәп. Инде менә шушындый өйләрне төзүчеләр белән очрашмыйча, аларның һөнәрен тотып карамыйча булдыра алмадык. Әби бабайдан килгән безнең агач эше бит ул. Өмердән инде агач ул һәткачан. Безнең якта балконнар ясыйлар, карнисларны чыбарлатып инде
Türlü formada. Birse birsinden каждый yıl үзгәртә баралар. Татар бит өмірдән өмір инде bizerge yemni tırmıştırıga tırışkan. Киләчәктә үзегезнең авылыгызны нинди итеп күрәсез? Киләчәктә үзебезнең авылыбызны инде күп теге yemni йортлар да и главный халыкның күплеген ничектер арттырырга тырышырга кирәк. Әйе, авылларны сакларга кирәк. Безнең һәммәбезнең тамыры авыл белән бәйле бит. Сафаҗәйдә яхшы яшәр өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Без кая барсак та сөенеп йөрдек. Да, бүгенге безнең авылга 2700-гә якын кеше яши. Шуларның каядыр бер 50-се колхозда эшли. Безнең әлдә авылда дик колхоз бар. Biz bitirmedik kolxozunu. Biz kolxozga bütün halkının payların, yerlerin aformit etip, dokumentalni barsında Türkiye'deki de yersiz halk millet bulalmay. Bizning avulda küp işmekerler, bir küp türlü nerse bilen zanimaydılar, no kübesi satu alu bilen eşite. Шамил әнәс улы 1995 елдан җитәкчелек эшендә. Аңа халкы ышана, хөрмәт итә. Ел кешесе исеменнән лаек булган шәхес авылы өчен бөтен көчен куеп хезмәт итә. Biz бәхетле халык дибез, biz авылда яшибез. Дегенгесе безнең барда бар, безнең бар иде бер хәзрәтебез Вахабабзи, аның сүзләре бар иде. Иген үстергән кешедән дә саваплы кеше юк диде. Милләттәшләребезнең Татарстан белән дә элемтәләре ныклы. Biz Татарстанга багып, карап дибез, шатланып торабыз. Аларның политикасы Атигинде области сельскохозяйство алсак, авыл хуҗалыгында анда бик зур ярдәм күрсәтә правительство Татарстанның үз халкына, авыл халкына зур ярдәм. Biz монда да шул вопросларны күтәрәбез үзебезнең правительствога. Ник без не можем Татарстан кебек булышырга, авылларны багырга, авылларга ярдәм итәргә, колхозчыга булышырга, ничек ул эшләнә Татарстанда дип. Вот Ульяга да бар, культурный программалар белән барабыз Казанга, хоккейга барабыз. Безнең халык инде Татарстан команда Рубин Акбарсның инде бик болельщиклар инде. Вот Татарстан белән торабыз инде. Казан дигән безгә сүз. Казан дигән, Татарстан дигән. Ул безнең үзебезнеке инде без бик горур Татарстан белән. Безнең татарча иш ниятте ди. Безнең калды хозяйствода, колхозда дип ниятте кишләр. Бер ниятли кеше ул гиде кешеңне тора. Ният белән кеше ишкә килеп, безнең татар бисмилла тәбәсенә тотынса, ул эшли инде. Безнең дибез калды колхозда хәзер бөтен кеңгә белән бирелеп эшләүчеләр генә. Безнең бик тырыш халык, бик тырыш коллектив. Без бүгенгә басып торабыз, безнең хозяйство яхшы, аяк исендә дибез. Авыл тәрбиясендә үскән балалар җиргә дә якынрак. Аларның дөньяга карашлары да башкачарак буладыр. Юлыбыз авылның киләчәге, нәниләр янына. Безнең балалар бакчасында 73 бала тәрбияләнә хәзерге вакытта. Без үзебезнең занятияларны алып барабыз, күбесен татар телендә. Чөнки безнең балалар бакчасында саф татар гаиләләре. Biz Татарстаннан еракта торсак та, biz үзебезнең гәрәп-гадәтләребезне саклап калырга тырышабыз. Без күбрәк татар телен үзебез үз итеп алабыз. Без һәрбер бәйрәмнәрне татар телендә уздырабыз, һәрбер бәйрәм безнең белә. Сабан туйлар безнең барда уздырыла татар телендә. Сабан туйларын алганда без уздырабыз балаларның саклык көне 1 июньдә сабан туе бездә бик зурлап уздырыла.
Biz balalarga hazırlayız türlü rızıklar, Tatar rızıkları, bülekler hazırlayız. Даже bizge raditeler de, etiyeniler de bir komağa gidiyor. Мындагы тәрбиячеләр, пешекчеләр барысы да бер булып матур мөгаләмәдә эшлиләр. Балаларны туган теленә мәхәббәт тәрбияләп, яратып үстерәләр. Балалар бакчасыннан соң юлыбызны мәктәпкә юнәлттек. Иң беренче ана теле дәресенә кереп, укучылар белән аралашырга булдык. Шаулый диңгез җил эрәдер, җилкәнен килгән краб. Төн вә көндез уй йөрәдер, юл бара ят ил карап. Чыкты җилләр, купты тулкын, ил крабын җилсерә. Кайсы юллар, нинди упкын, тарта безне җансырап. Миңа әдәбият дәресе катырак эшли. Анда без сүрәтләр, шигырьләр, әнәбез, ичтәлекләр сөйлибез. Сарапа безгә бик яхшы аңлата. Сер түгел, ана телен яратырга, халкының үткәнен белергә туган теләк күп очракта укытучылардан тора. Ә мәктәптә моның өчен күп көч куела. Дәресләрдә генә түгел, ә күп кенә башка чараларда да. Мәктәптә инде күп еллар музейда эшләп килә икән. Бу авылыбызның музее итеп санала. Бу музей оештырылган 50-нче елларда экспонатлар җыелырга тотынган. Музейда авылда тәрбияләнгән спортсменнар хакында бик күп мәгълүматлар җыелган. Мәсәлән, көрәш буенча 2 тапкыр дөнья чемпионы булган Рамил Нуриманов турында. Без аның туган йортында булдык. Рамилнең әтисе дә көрәшче, чемпион булган. Бүгенге көндә сәламәтлеге какшауга карамастан ул безне бик яратып каршы алды. Билгеле, без Рамил турында кызыксындык. Ул китте, теләге белән. Шундый теләге белән китте. Бик яхшы занимай ителеп нитеп сөйеп көрәште. Батыр халык яши Сафаҗәйдә. Шулай булмыйча, алар бит ата-ана хәер дугасында. Әлеге йортта 100 яшын тутырган Хәлимә әби яши. Кеше гомере буе бәхет төшенчәсен аңларга тырыша. Бер гасыр гомер иткән ана бу хакта нәрсә уйлый икән? Әйт әле, Хәлимә апа, менә бәхетлеме син? Elhamdülillah бәхетле булдым, бәхетсез түгел. Сурарга салсаң да батмый, утта янган көмірне. Кисеп алып булмый икән, Ходай бергән өмерне. Әйт әле, бәхетле булсын өчен, кеше бәхетле булсын өчен ничек яшәргә тиеш? Менә әйт әле. Акыллы булырга кирәк, ачык гезле, йомшак сүзле булырга кирәк. Кешегә ул шулай. Шундый ачык гезлидем, кешегә йомшак сүзлидем. Bir kim bile arışmadım, talaşmadım. Elhamdülillah. Şimdi yaşayacak şükür. Öyle terbiyem var şükür kadayga. Elimiz şimdi balalarına sıradı. Bir azaplar körep diyevler gerek. Eti soğuşta vakitte da. Barımız Allah'a şükür tırmışlı bulduk. Barımız da simyalı bulduk. Хәлимә әби 8 бала тәрбияләп үстергән. Авыр чаклары күп булган, тик зарланырга яратмый ул. Бер гасыр гомерен бик озын ди. Тик инде 10 дистәгә якын балалары, онык балаларының горурлыгы икәнен яхшы белә. Һәммәсенә хәер фатихасын җиткереп яши. Бу зур бәхет. Дөньяның кайсы почмакларына гына барып чыкмыйк, халкыбыз сый-хөрмәтле табын белән каршы ала. Билгеле, без шул төбәккә генә хас булган ризыкларны барларга тырышабыз. Безнең якларда, Сафаҗәй авылында, күптермә дигән ризыкны бик яратып пешерәләр. Иң беренче безгә җылытылган сөт кирәк булыр. 1 литр салабыз, 1 кашык.
Май, ярты чашка. Әчетергә куябыз. Шуннан сәгать ярым, 2 сәгать әчегәннән соң без йомырканы сытабыз. Аны яхшы гына бутыйбыз, булгыйбыз. Һәм күпертелгән ачыган камырга салып җибәрәбез. Камырыбыз күтәрелде, күперде. Кызган табага майлап, газ миченә тыгабыз пешерергә. Хәзер ул 15-20 минуттан әзер була. Халкыма исәнлек, саулык, тынычлык, хайырлы озын ömürләр, хайырлы киң ризыклар телим, зур бәхетләр телим. Кышкы авыл. Бу вакытта аның бөтенләй башка яшәеше матурлыгы. Аклыкка, бигрәк тә кич кырын кояшның куе сары нуры чылганышындагы тынлык, сафлык чын мәгънәсендә күз күркә. Менә ак белә кызылның шулай тәңгәл килүен, миләш чыпчыкларының сөенешен без фәкать кыш көннәрендә генә күзәтә алабыз. Могҗиза. Кич җитүгә авыл яңа дәрт белән яши башлый. Әнә, яшь спортчылар алдагы ярышларына әзерләнәләр. Софаҗай авылында спортка караш аеруча игътибарга лаек. Хоккей традициялары электән үк бездә бик яхшы иде. Авыл командасы электән җиңеп, Нижний Новгородка хәтлем барып, анда катнаша иде командада. Элек СПК командасы иде инде безнең безнең авыл командасы, авыл яшьләр командасы һәм мәктәп укучылары командасы. Төрле турнирларда катнашабыз, межрайонныйларда, татар авыллары арасында күбесе турнирларда укучы балаларда еңә һәм ветераннар җиңүчеләр булып чыгалар. Һәр ел бик күп уеннарга йөрибез. Акбарсның прямо бик зур фанатлары, болельщиклары, малайлар да әйтеп биргән мужиклар яратып карыйбыз. Нижний Новгородка хоккейга йөрибез. Һәм Казанга постоянно Татнефть-аренада безне инде белеп каршы алалар дигән шикелле танып. Именно хоккей, нисә әйтәләр инде, хоккей играет настоящий мужчина. Вот безнең халыкта шундый боевойлар, көрәшне бик яратабыз. Ну и хоккейны качта бар безнең единоборстволар, шунлыктан хоккей бездә бик ярата. Халыкта бик яратып йөриләр. Кышын шуырга да, уйнарга да. Вот үзе бездә условиялар тудырылган. Аллага шөкер, шундый бәяле вид спорта булса да алып барабыз, чтобы авылда калсыннар. Авылны күтәрергә. Вот безнең яшь командаларыбыз һәм үзгә авыллар белән дә уйныйк без. Безне уйнарга Рета абыйларыбыз, Рөстәм абыйларыбыз, Рамил абыебыз һәм үзгә әти-әниләребез дә. Сәламәт булыйк, физкульт, привет, ура! Түбән Новгород өлкәсе Софаҗай авылында сәяхәтебез дәвам итә. Монда ислам дине кануннарын тотып яшәүчеләр күп. Без авыл мәчетләрендә дә булдык. Безнең мәчетебез борынгы һәм дә 1910 елдан карасак 100 ел мәчетебезгә. Һәм дә Шәрәфетдин Хаҗи мәчете санала. Без дин исламны алып барабыз, шул мәчетләребездә яңартылды, эшләтелде һәм дә бизәлде. Халкыбыз ярдәмендә мөселман кешеләр авылларда 5 мәчет безнең Софаҗай авылында. Киләчәктә нәрсә әйтер идем, ул мәчетләр тулсын иде. Авылыбызда дин бетмәсен иде. Ислам дине булса, ул бөтенебезгә дә яхшы. Һәм дә шул ислам диненә була, кеше кешене кеше итеп күрә белә. Хәтта дуслык, туганлык, кардәшлек арасы булса, сугышлар да булмас иде. Хәтта бөтен закатларын түләсәләр, ярлылар да булмас иде. Авылда Аллаһ йортларын төзүне дәвам итәләр. Менә әле күптән түгел эшен башлаган Хәбибулла мәчете. Безнең ислам дине мәдрәсәләр корылып, шу мәчеттә
булган имамнар әзерләп, мәзиннәр әзерләп өмір иткән Хабибулла Ишан хәзрәттән башланып киткән мәчетебезнең нигезе. Шунлыктан мөселманнар бу хәзергесе мәчетебез безнең бик тә күркәм мәчет. Аны төзелүгә бөтен авыл халкы, бөтен дөнья мөселманнары ярдәм итте. Мөмкин булган бигрәк авылыбызның халкына рәхмәт, колхозыбызга, булсын администрацияларга, һәр берсенә дә. Изге эшләр кылырга дисәң, авыл халкы бергә. Аның көчле шәхесләре, батыр егет кызлары, тотрыклы гаиләләре күп. Менә шундый тигез эшчән гаиләдә булдык без. Аларның авыллары өчен башкарган яхшы гамәлләре бихисап. Без асрыйбыз әле эремегезле хайван. Безнең хәзерге сәгатьтә 450 баш. Эремегезле, аларның 2 сыер, калганнары ат корма. И 60 баш атыбыз бар. Алар безнең породистылар бар да. Алар помислар, рисак белән тяжеловозникалар и чисты породныйлар бар үзләре. И атеридем основной инде без бирәбез продукция сөт, ит и кырчылыгыбыз да безнең бар. Около 1000 гектаров безнеке кырыбыз. Безнең монда общий халык эшли хәзер данный моментта 15 кеше. Безнең халык бик каты батыр. Мин теләр идем аларга яхшы тормыш. Яхшы тормышта торалар, потому что алар эшлиләр. Безнең бик батыр халкыбыз. И безгә вот әле последний эләкте Шамил Нуриманов председатель. Бик каты яхшы алып бара, бик тырыш. Ул ялан беренчеләрдә, ул аның инде тоже канында, ул тоже безнең шикелле. Ул инде нацар эшли алмый. Вот нацар эшләп булмый инде вот. Әлеге бик тату торабыз колхоз белән, совет ителәбез, бер-беребезгә булышабыз. Без быелгысы елда уже эшлиләр проекты, без мясокомбинат эшлибез үзебезгә. Вот тагы, пожалуйста, Аллах күрсә бер 15 кешегә эш урыны булыр. Колхоз Камалетдиновларга җир бирә, эш кенә барсын. Ә менә тырышлыкларына килгәндә аларга тиңнәр юк. Әтиләре канаты астыннан чыгып, инде мөстәкыйль эшләүче, ышанычлы улларын гына алыйк. Авылда калырга инде безнең яшьтән, баладан шуны ниятебез шулай инде калырга авылда. Авылда эшләргә, әтиебезгә шарга. Без әтиебез өчен гордительлегебез бар. Аллага шөкер, минең 5 балам. Балаларыбыз тәүфиклы, тәртипле, тыңлауклы, безгә шаган балалар булсыннар иде. Бу җир кешеләренең атларга карашы аерым урын алып тора. Татар халкына хас сыйфат. Яратабыз инде без барыбыз атларны яратабыз. Менә сиңа шушы авылга, менә малларга, атларга мәхәббәт кем тәрбияләде? Бу безнең әтидән килә, әти тәрбияләде, әти өйрәтте безне. Шул атларны яратырга, хайваннарны яратырга, авылны яратырга өйрәтте. Кызыкны эштән табарга кирәк. Кайсы йөреп, нәрсәләр эшләп йөргән түгел, эштән табарга кирәк. Әйе, эштән тәм табып, яратып гомер кичерә бу гаилә. Менә шулай өстәл артында бергә җыелып, бер-береңә сөенеп яшәүгә ни җитте? Бер-беребезне һәр вакыт тыңлашып, бер-беребезгә хөрмәт күрсәтеп, и достырып, и иң мөһиме дип әйтер идем, эш сүеп яшәдек без. Йөрәгем бердә туктамасын, каранинне дима торытаңата, көннәремне төннәгә бутамасын, бу дөньяны мин бик яратам. Бәхетле булыгыз! Бетін татар халқына, бетін есе, қайсылары еші Татарстаннан читте бір генә тілек. Тілләрін, ғұрып ғадетләрін сақлап, жерләрін сақлап, есені мен туған ерлерінде тұрға yazsın. Амин. Без гомеребез буе шул бәхетне эзлибез. Дөрес аны һәркем үзенчә аңлый. Сафаҗай белән саубыллашып чыгып киткәндә, авыл башындагы кыйга игътибар иттек. Аның урнашу урыны безгә сәер тоелды. Ул авылдан читтәрәк. Ә баксаң, аның үз аңлатмасы бар икән.
Кые үзенә игътибар сорый. Аны яратып карап тору мөһим. Шул очракта авылны хәвеф-хәтәрдән, юлчыларны бәрелешләрдән саклый икән. Нәрсә генә булмасын, борынгы бабаларыбыз юлыннан тайпылмыйча, тәртипле, хәтирәле булып яшәү мөһим. Халкым шулай итә дә. Баткан көннең аткан таңы бар. Ә безне озын юлларыбызда яңа очрашулар көтә. Аяз булсын таңнарыбыз. Халкым моңа лайык.